Dostlar, qaragız әле bu табынга. Менә Илсия пешергән ризыклар, әзерләгән морслар һәм алмазныкы. Я, сезнең уйлавыгызча, кайсысы җиңәр икән? Буларны сез барысын да белерсез тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышында. Бездә кунакта популяр җырчыларыбыз Илсия Бадретдинова һәм Алмаз Шәрифуллин. Шимбә көндезге 11-дә TMTV каналында тәмле көрәшне карагыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.